Хәерле иртә. Илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Әмири, безнең бүгенге чыгарылышты. Республикабыз халкы Курган өлкәсе Йолдыз авылындагы янгын фаҗигасында зыян күрүчеләргә ярдәм итә. Яшел үзәненнән чираттагы гуманитар ярдәм җибәрелде. Сагындыра мәктәп еллары. Олы тормышка юл шуннан башлана. Саба районының Шәмәрдән мәктәбе 100 еллыгын билгеләп үтте. Осталыкка беренче адымнар. Казанның 23-нче лицей укучылары белемнәре белән генә түгел, кул эшләнмәләре белән дә сыкландыра. Республика рәисе Рөстәм Миңнеханов эш сәфәре белән Кытайның Шанхай шәһәрендә. Кытайда Россия делегациясын Россия Федерациясы хөкүмәт рәисе Михаил Мишустин җитәкли. Бүген 23 майда төп вакыйга Россия-Кытай бизнес форумының пленар утырышы. Эш сәфәре барышында Рөстәм Миңнеханов Шанхай шәһәре мэры Гунь Чжэн белән очрашты. Безнең республика Кытай провинциялары белән 7 килешү имзалады. Визит программасында шулай Кытай провинцияларының губернаторлары, компаниялар җитәкчеләре белән очрашу, эре предприятиеларда булуда каралган. Шанхай 2026 елда эшче һөнәрләре буенча дөнья чемпионатын уздырырга планлаштыра. Очрашуда шулай ук Мәгариф өлкәсендә хезмәттәшлек мәсьәләләре, Казаннан Шанхайга туры рейслар ачу мөмкинлеге турында да фикер алыштылар. Рөстәм Миңнеханов Шанхай мэрын һәм делегацияны көзен Казанга зур бизнес форумга чакырды. Подобное внимание наших лидеров в двухсторонних связях открывает немалые возможности для, в том числе и межрегионального сотрудничества России и Китайской Народной Республики. 7 май көнне Курган өлкәсе Йолдыз авылында зур фаҗига булды. Янгын аркасында авылның күпчелек йортлары янып бетте. Безнең республика беренчеләрдән булып янгында зыян күрүчеләргә ярдәм итә башлады. Йолдыз авылын яңадан торгызу эшендә бөтен татар халкы, мөфтиятләр, эшкуарлар да катнаша. Бүген иртән Татарстаннан 25 тонна гуманитар ярдәм тиялгән 2 йөк машинасы юлга кузгалды. Ул 24 май көнне зыян күргән татар авылга килер дип ниятләнә. Хәерле юлга безнең иҗат төркеме дә озатып кайтты. Зур йөк машинасына иң кирәкле төзелеш кирәк-яраклары төялә. Хәзер төп максат янгыннан зыян күргән татар авылында кышка кадәр тиз сафка баса торган йортлар салу. Татарстан Республикасы меценатлар клубы рәисе Ильяс Гыймадов иптәшләре белән беренче төзелеш кирәк-яраклары төялгән гуманитар ярдәм җибәргә алынган. Үзебез төзүче булгач, үзебезнең компания исеменнән һәм үзебезнең дуслар, төзелеш материаллары сатучы дуслар белән бергә килештек тә инде азык-төлек тә җибәрүче булды, киемнәр дә күп җибәрүчеләр булды. Алар инде артык булыр дип уйладык та, шуңа күрә без строительный төзелеш материалларына сбор ачтык. Кемдер материал китерде, кемдер үзебез дә сатып алдык, акча җыйдык, җыйган акчага утеплительләр сатып алдык. Аннан соң инде Татар конгрессы аша сөйләшеп, алар инде анда мәктәп янып бетмәгән, аны төзәтәләр. Күп кенә краскалар кирәк дип, краскалар алдык. Список бирделәр, нинди материаллар кирәк, шул материаллар буенча алырга тырыштык. Йолдыз авылын яңадан торгызу эшендә бөтен татар халкы берләште. 20 май көнне узган Милли тормыш һәм дин 13-нче бөтен Россия татар дин әһелләре форумының пленар утырышында Васил Шәйхразиев Йолдыз авылы татар халкының бердәмлек символына әйләнергә мөмкин булуын әйтте. Татарстаннан читтә яшәүче милләттәшләребезнең карашлары Татарстанга төбәлгән. Фаҗигали вакыйгадан соң беренче хәбәр килүгә 10 май көнне беренче гуманитар ярдәм төялгән 20 тонналы йөк машинасы юлга чыккан. Анда зыян күрүче халык өчен әле беренче көнендә янгыннан соң алар икеләнү ниндидер бер шик бар иде, күченү теләкләре бар иде. Хәзер инде алар менә бу Татарстанның бөтен дөнья татар конгрессы тарафыннан барлык татар дөньясының ярдәмен тойганнан соң алар бер нинди дә күченү теләкләре юк. Алар барысы да әлбәттә бу авылда калачаклар, гаиләләре белән берничә йорт һәм бер мәчет утырып калган бит. Шуңа әлбәттә без ул авылны торгызачакбыз һәм яңадан хәзер төзекләндерү эше башлана. Иң беренче чиратта инде безгә хәзер шушы кышка кадәр һәрбер гаиләнең үз йортына керү мәсьәләсен
куерга кирәк һәм инде төзү башларга кирәк. Шул нияте белән дә бөтен татар конгрессының җитәкчелеге дә менә бу мәсьәләләрне анда күтәрәчәк һәм күтәрү генә түгел, без конкрет рәвештә бу яңадан авылны торгызу проектына керешәбез һәм менә Ильяс Гыймадовка теләктәшлек белдергән безнең татар эшмәкәрләренә, татар мөселман егетләренә мин аерым рәхмәтемне әлеге авыл халкы исеменнән дә бөтен татар конгрессыннан да җиткерәсем килә. Бүген без Яшел Үзән районынан Курганская область Йылдыз авылга урын җибәрәбез. Бу эш бик кирәкле. Без бик рәхмәтле безнең инвесторларга, безнең дусларга, Ханская усадьба, Илья Гиманов бик күп булса, бик күп эшләй. Без бергә буларабыз. Барыгызга да бик зур рәхмәт. Яшел Үзән белән бер рәттән Биектау районы Кыркачык авылыннан икмәк кабул итү оешмасы 10 тонна ярма белән тулган йөк машинасы белән гуманитар ярдәм юллый. 2 йөк машинасы белән ярдәм Йылдыз авылына 24 май көнне килеп ирешәчәк. Гайзилә Батырханова, Искәндәр Төмәнов, Татарстан яңалыклары. Түбән Кама волонтерларының үз майданчыгы барлыкка килде. Добро центр дип исемләнгән үзәк актив һәм битараф булмаган шәһәр халкын берләштерәчәк. Волонтерлык үзәге яшьләрнең очрашу һәм аралашу урыны гына түгел, уку, тәҗрибә уртаклашу, яңа әһәмиятле иҗтимагый башлангычлар өчен дә майданчык булыр дип көтелә. Добро центр үзәгендә күп кырлы хезмәт күрсәтеләчәк. Ягъни мобилизацияләнгән гражданнарның гаиләләренә ярдәм итүдән башлап, яшьләр өчен мастер-класслар, белгечләрдән файдалы киңәшләргә кадәр. Әлеге үзәккә мөрәҗәгать итүчеләр берсе дә игътибарсыз калмаячак дип ышандыра волонтерлар. Центрда сез килеп кешеләр өчен төрле волонтерлык практикаларын күрә аласыз һәм шул ук вакытта монда әгәр дә сезгә ярдәм кирәк икән, әлеге центрга килеп сез мөрәҗәгать итә аласыз. Кыл Шәриф мәчетендә Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәллям яткәрләреннән торган күргәзмә ачылды. 2 көн дәвамында экспозиция Болгар шәһәрендә булды. Аны биредә 30 меңнән артык кеше караган. Күргәзмә бүген 23 майда Кыл Шәриф мәчетендә дәвам итә. Экспонатларны беренчеләрдән булып безнең хәбәрчебез дә күреп кайтты. Кыл Шәриф мәчетенә керү алдыннан күргәзмә белән хозурланырга килгән һәркемгә Әхмәт Евпатов экспозиция турында сөйли. Биредә Мөхәммәд пәйгамбәрнең гаиләсенең һәм аның тарафдарларының истәлекләре куелган. Алар арасында пәйгамбәрнең үз кылычы, кәсәсе, кызының кул тегермәне, аның көрәштәшләренең көн күреш әйберләре, Халид бин әл-Валидның поход фляжкасы һәм Әбу Бәкер әс-Сидикның хәнҗәре бар. Пәйгамбәр экспозициясе Идел Болгарында ислам динен кабул иткән көнне ачылды. 2 көн эчендә анда 30 меңнән артык кеше килгән. Татарстан һәм башкалабыз кунаклары Кыл Шәриф мәчетендә урнашкан экспонатлар белән 22 һәм 23 майда иртәнге 10ннан кичке 7гә кадәр хозурлана ала. Эльза Ахмәтҗанова, Анастасия Аксенова, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары. Узган атна сәяси вакыйгаларга да бай булды. Башкалабыз Казанда илнең иң ире форумнарының берсе Россия Ислам дөньясы халыкара иктисад форумы узды. Мөһим вакыйгалар арасында шулай ук Казан Федераль университетында ЮНЕСКО бөтен дөнья мәдәни мирасының роле турында сөйләшүләр. Бу һәм башка темалар турында тулырак парламент хәбәрләрендә. Хәерле көн, эфирда парламент хәбәрләре сезнең белән мин Динә Нәҗметдинова. Узган атнада Татарстан башкаласында Россия Ислам дөньясы халыкара форумы булып узды. Бөтен Россиядән һәм дөньяның 85 иленнән 15 меңнән артык катнашучы заманча стратегия хезмәттәшлек турында сүз алып барды. Икътисади һәм сәүдә элемтәләрен җайга салырга тырышты. Казан форумы кысаларында 200дән артык чара узды. Фәрит Мөхәммәтшин халыкара кооперация һәм инновациялар, Форсы култыгы илләре белән хезмәттәшлек итү өчен яңа мөмкинлекләр темасына парламент тыңлауларында чыгыш ясады. Мәрхәмәт Милосердие хатын-кызлар депутат берләшмәсе хатын-кыз карашы сессиясын үткәрде. Россиядә ислам дәүләтләрен өстенлекле сәүдә, икътисади һәм инвестицион партнерлар буларак кабул итәләр. Бу хакта Татарстан рәисе Казан ратушасында төркем утырышында хәбәр итте. Сүз дөнья сәясәтендә катлаулы реформалар һәм көнбатышның безнең дәүләтне көчсезләндерергә омтылулары турында барды. Рөстәм Миңнеханов ассызыклаганча, барлык омтылышларга карамастан Россиягә басым ясый алмадылар.
Форум барышында түрлі тематик майданчыклар эшләде. Дөнья көне халыкара транспорт коридорына багышланган түгәрәк өстәлләр утырышында Марат Хыснуллин безнең ил өчен Каспий төбәге, Көньяк һәм Көнчыгыш Азия, Персия култыгы илләре маршрутлары иң өстенлекле темаларының берсе дип билгеләп үтте. Мондый бурычларны Владимир Путин куйды. Парламент тыңлауларында фәнни мәгариф потенциалын үстерү, илнең технологик бәйсезлеген тәэмин итү, хәләл индустрия кысаларында ислам дөньясы илләре белән хезмәттәшлек итү турында сүз алып барылды. Шәригать стандартлары буенча матурлык һәм сәламәтлек мәсьәләләре шулай ук ислам модасы трендлары, хатын-кыз карашы турында фикер алышынды. Әлеге сессияда Россия хөкүмәте вице-премьеры Марат Хыснуллин һәм Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов та булып кайтты. Сессияда катнашучыларны шулай Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин сәламләде. Шәригать стандартлары буенча матурлык һәм сәламәтлек мәсьәләләре сессиясендә катнашучылар мейкап индустрия трендлары, хәләл медицина перспективалары, косметология һәм диетология турында фикер алыштылар. Сессияда Россиядан, Сербиядан, Индонезиядан хатын-кызлар эшлекле җәмгыяте һәм фэшн индустрия лидерлары чыгыш ясады. Быел Татарстанның халык артисты Рәшит Вахаповның тууына 115 ел. Шул уңайдан Татар дәүләт филармониясе скверында митинг булып узды. Митингта Россия композиторлар берлеге башлыгы Рәшит Калимуллин, шагыйрьләр, язучылар, иҗат интеллигенциясе вәкилләре чыгыш ясады. Халык артисты һәйкәленә чәчәкләр салынды һәм репертуарыннан җырлар яңгырады. Былтыр бик матур иттереп һәйкәл ачып ибәрдек. Хәзер ел саен шушында күп кенә халык, менә мин көтмәгәнем шул хәтле халык җыелыр дип. Рәшит Вахапов заманында аның белән очрашкан, күргән, аның җырын тыңлап үскән әби бабайлар, олы апа абыйлар һәм бик шатланыч яшьләребез дә күп килә. Фәрит Мөхәммәтшин Республиканың волейбол федерациясе башлыгы буларак 2022-23 еллар сезонында мәктәп волейбол лигасы җиңүчеләрен бүләкләде. Турнирның финал уеннары Казанның Санкт-Петербург волейбол үзәгендә узды. Бу атнага парламент хәбәрләренә кагылышлы яңалыклар шулар иде. Мин Динә Нәҗметдинова сезнең белән сау булашам. Башкалабыз Казанда 22 майдан 4 июньгә кадәр игътибар балалар дип исемләнгән чара башланды. Каникул көннәрендә хезмәткәрләр юл хәрәкәте кагыйдәләрен бузучы балаларны ачыклау буенча рейдлар оештыра. Шулай ук бала төп пассажир дип исемләнгән рейдларда үткәрелә. Инспекторларның игътибарына балаларны автомобильдә йөртү кагыйдәләрен бузган машина йөртүчеләр эләгәчәк. Исегезгә төшерәбез, ел башыннан Казанда балалар катнашында 34 юл транспорт һәлакәте булган. Аварияларда 39 бала зыян күргән. Шуларның 20% яшь җәяүлеләрнең саксызлыгы сәбәпле килеп чыккан. Дәүләт автоинспекциясе машина йөртүчеләрне игътибарлы булырга чакыра. Мәктәп еллары һәр кем өчен иң истәлекле чор. Мәктәп һәрбер кеше өчен белем, тәрбия һәм әлбәттә онытылмаслык хатирәләр калдыра. Шушы көннәрдә генә республикада танылган, бай тарихы булган күренекле шәхесләр тәрбияләгән Саба районының Шәмәрдән мәктәбе 100 еллыгын билгеләп үтте. Бәйрәм мизгелләре киләсе язмада. 100 еллык тарихка мәктәп ничә буын укучысына белем һәм тәрбия биреп, аларны ылы тормыш юлына сата. Илфат Мөхәммәтов Шәмәрдән мәктәбендә 100 ел дәвамында директор вазифаларын башкаручыларны барлаганда исемлектә 13-нче. Бу постта ул 2021 елдан. Безнең арабыздан чыккан укучылар инде үзләрен үз һөнәрләрен табып, үз тормышын табып, зур дәрәҗәләргә ия булдылар. Бу инде безнең өлкән буын һәм хәзерге буын укучыларыбызның зур хезмәт нәтиҗәсе. Саба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов үз чыгышында тарихны, бүгенге киләчәкне искә алды. Сезгә дә шулай ук бик зур рәхмәт. Үзегезнең мәктәбегезне хөрмәт итеп килгәнегез өчен, алдагы көннәрдә дә шулай чакыра калсалар, каян чыкканыгызны белеп, шулай сезгә килергә, күпмедер булышырга сорасалар инде. Безнең шушы мәктәптән чыккан зур кешеләребез бар. Сезгә шулай булышып, мәктәбебезне хөрмәтләп, һәр вакытта белеп яшәргә сезгә. Бәйрәм тантанасына килгән ветеран укытучылар, алар укытып ылы тормышка заткан укучылар менә шулай микрофон каршына килеп хатирәләре белән бүлеште. Бүгенге яңа буын укучыларына котлау сүзләрен җиткерде. Мен монда эшләп кенә түгел, без монда 100 елдан артык гомеребезне бирдек. Без 7 балалык гаилә. Барыбыз да 10 ел укыдык, кайберләре өчесе 11 ел укыдылар.
Мәктәпнең киләчәге бүгенге укучылар. Алар тарихи уку йортында белем алулары белән бәхетлеләр. Ерак үткәндә 7 укучы белән башланып киткән мәктәп тормышы бүген 784 бала белән дәвам итә. Коллективны 80 укытучы берләштерә. Балалар Мишенбаш, Шимердән, Кырбаш, Пчеловод, Ылыяз авылларыннан да килеп укый. Узган уку елында 3 укучылары алтын медальгә тәмамлый. 2 укучыларының бердәм дәүләт имтиханыннан 100 балл җыюлары да уку өлгерешенең югары күрсәткече. Безнең выпускта 24 бала укый һәм без бик үзебезнең мәктәбебез белән бик горурланабыз. Динә Нижметдинова, Татарстан яңалыклары, Саба районы. Быел Казанның 15 мең укучысы мәктәп яны лагерьларында ял итәчәк. Алар 29 майдан 27 июньгә кадәр эшләячәк. Балалар өчен бай эчтәлекле мәдәни һәм белем бирү программалары әзерләнде. Алар арасында юл куркынычсызлыгы дәресләре, төрле спорт ярышлары. Быел мобилизацияләнгән гаиләләрнең балаларына лагерьларга юлламалар бушлай булачак. Шулай ук яшь татарстанлыларның республика һәм Кара диңгез яр буйларына баруы да планлаштырыла. Яшүсмерләр өчен июнь аенда хезмәт бригадалары оештырылачак. Аларда 1000-гә якын егет кызлар кабул ителер дип көтелә. Эфирда Татарстан яңалыклары, чираттагы хәбәрләргә күчәбез. Быел Россиядә педагог һәм остаз елы буларак республикабызда күп төрле чаралар, бәйгеләр уздырыла. Алдагы видеозмабызда Казанның 23-нче лицей укучылары тарафыннан ясалган кул эшләнмәләре турында. Аларны күргәч, хәзерге заман балаларына кәрәзле телефон белән интернеттан башка берни кирәк түгел дигән уйлар юкка чыга. Лицей укучыларының иҗади эшләнмәләрен Фәннур Хәсәнов та күреп кайтты. Берсеннән берсе матур корылмалар, тырышлык һәм теләк күрсәтсәң, әллә ниләрдә тудырырга була икән. Казан шәһәре Яңа Савин районында урнашкан 23-нче номерлы лицей балалары, укытучылар, әти-әниләр тырышлыгы нәтиҗәсе булып, гаҗәеп кул эшләре күргәзмәсе барлыкка килде. Проектлар эшчәнлеге 2 юнәлештә алып барыла. Бу шәхси проектлар һәм класс проектлары. Шәхси проектлар 9-11 сыйныфларда класс җитәкчелеге белән берлектә балалар үзләре сайлап алсалар темаларны, класс проектлары администрация тарафыннан билгеләнә. Быелгы уку елында проектларның темасы илебезнең истәлекле урыннары. Һәр сыйныфка Россиянең бер шәһәре билгеләнде. Укучылар шушы шәһәрнең тарихын, мәдәниятен, традицияларын өйрәнделәр. Әлеге күргәзмәдә ниләр генә куелмаган, балаларның фантазиялары шул кадәр дә бай, гади генә материаллардан да бик күп төрдәге сәнгать әсәре тудыра алар. Кайберләре безгә бик танышлар. Кайсы шәһәрдән нинди бина булуын бик тиз абайлап аласың. Төп төгәл күчерелмәсе. Әлеге шөгыльгә бала бер тартылдымы, мавыгуы гомерлек шөгыльгә дә әйләнергә мөмкин. Карап торсаң шаккатасың. Бу бит балалар кулы белән тудырылган матурлык. Бу экспонатларның барысын да туплап, без лицейбызда киләчәктә музей эшләп чыгачакбыз. Бу музей илебезнең истәлекле урыннары дип аталачак. Әти-әниләрнең ярдәме кергән, укытучыларның тырышлыгы кергән әлеге проектлар һәммәсе бу музейда урын алачак. Үткәнен, тарихын белгән халыкның киләчәге дә өметле, якты булачак. Без моңа ышанабыз. Белем бирү йортының төп бурычы балаларга нәтиҗәле ярдәм күрсәтү, белем һәм тәрбия бирү юнәлешендә эшләү, мәктәп коллективының әти-әниләр белән берлектә оештырылган нәтиҗәле юнәлеше. Фәннур Хәсәнов, Линар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары. Аулак и көрәш проекты узган елның июлендә Болгар музей тыюлыгында үткәрелгән Ага базар фестиваленең зур сәхнәсендә иҗади шәхесләр белән финал ярышларын оештырды. Әлеге проект ел дәвамында Татарстанның төрле районнарыннан чит төбәкләрдә зона бәйгеләре уздырып, тиздән янә финалга әзерләнә. Ярышларга республикабызның Орча, Балтач, Балык бистәсе районнары, чит төбәкләрдән Шуашия, Киров өлкәсенең Малмыш районы, Мордовиядан иҗат әһелләре чакырылды. Булар турында тулырак актуаль әңгәмә сәхифәсендә аның җитәкчесе Сәрия Закирова таныштырыр. Исәнмесез, Сәрия? Хәерле көннәр. Бу көннәрдә сезнең шундый әдәби, мәдәни десант кайсы төбәкләрдә булды? Нинди яңалыкларыгыз бар?
Biz әле кайтып кына төштек балык бистәсеннән. Балык бистәсенә чит төбәкләрдән ерак Мордовия Республикасыннан бер команда килде. Мариэлдән Бәрәңге районы килде безгә. Һәм инде Питрәш белән балык бистәсе районнарыннан балалар өлкән буын көч сынаштылар. Аңа кадәр 28 марттан 28 апрельгә кадәр Габдулла Тукайга багышланган олак өй көрәшләрдә 380ләп кеше Габдулла Тукайның фаҗигале гыйбрәтле бала чагын һәм аның иҗатын өйрәнделәр. Шынап та әдәби десант булган инде бу бит. Әлбәттә, бик күп кеше үзенә гыйбрәт алды менә шул бала чактан да, анда аның бала чагының исемдә калганнан үзекләр бирәбез дә, ул үзек кайсы гаиләдә күргән мехнәтләре, кайсы гаиләдә күргән кичерешләре һәм аны таныйлар, беләләр, димәк укыганнар. Белемнәрен дә арттыралар бит инде әзерлек вакытында бит. Мин сөенәм, кулга китап алуларына бик сөенәм һәм кызыксыну арта. Әле безнең укучылар белән февраль айында финал булды. Анда Җәлил һәм Җәлилчеләр иде. Анда һәрбер бала Җәлилчеләрне минутлап санап күрсәтте һәм инде һәрбер шигырен дә беләләр иде. Шул кадәр итеп әзерләнгән, укыган, өйрәнгәннәр. Һәм аннардан бер мәдәният министрлыгы тәкъдиме белән без үзебезнең биремнәргә, ул безнең аулагыйда биремнәргә һәр төбәк үзенең йоласын, гореф-гадәтен күрсәтүне дә кертте. Аннар без төрле номинацияларны арттырдык. Безнең әле укучылар һәм иҗади төркемнәр белән генә иде аулагыйлар. Хәзер инде башлангыч сыйныф укучылары Лениногорскида көч сынаштылар. Шулай ук студентлар белән март айыннан агымдагы елның без үткәреп алдык әдәби бәйге. Анда татар әдәбиятында ана образы дигән тема иде. Менә шулай без студентлар белән дә, нәни балалар белән дә, өлкән буын белән дә китап укыйбыз бергәләп. Максатыбыз татар әдәбияты классикасын өйрәнү, уку һәм гореф-гадәтләрне, йолаларны яшь буынга җиткерү. Шулай ук төрле буын иҗади шәхесләрен дә күреп үсәләр. Буыннар арасында бәйләнеш тә барлыкка килә. Ныгый, дуслык була, үзенә күрә бер иҗат лабораториясы да. Без WhatsApp төркемнәрендә иҗади менә бәйгеләр үткәреп, әлдән әле сораулар җибәрәм, әлдән әле такмаклар язышып алабыз. Аларда инде кулына каләм алмаганнар да, мин инде үзем дә кулга каләм алып, әз-мәз булса да шигырь язырга өйрәндем диючеләр бар. Уңай кайтавызлар күбрәк булсын, Сәрия. Бүгенгә сау булашабыз. Рәхмәт сезгә. Шулай булсын, рәхмәт чакыруыгызга. Хәерле көннәр булсын. Уңышлар сезгә. Рәхмәт. 26 майдан 28 майга кадәр Казанда Галиәскәр Камал исемендәге театр янында «Я и есть Татарстан» дип исемләнгән һөнәрчелек продукциясе ярминкәсе ачыла. Анда үз мәшгульләргә кече һәм урта эшмәкәрлек илкүләм проекты буенча бушлай сәүдә урыннары биреләчәк. Бу чара Россия эшмәкәрләре көненә туры килә. Бүгенге көндә Татарстанда барлыгы 260 меңгә якын үз мәшгуль теркәлгән. Ярминкә белән бер рәттән эшлекле программада узачак. Тулырак мәгълүматны экраннарда күрсәтелгән телефон номеры буенча белергә мөмкин. 30 майга кадәр республика территориясында урманнарда янгын куркынычы саклана. Бу эш буенча авиация һәм җир өсте мониторинг алып барыла. Урманнарны янгынга каршы цикләндерү буенча чаралар комплексы да даими уздырылып килә. Республика урман хуҗалыгы министрлыгы гражданнарны урманнарда янгын һәм санитар куркынычсызлык кагыйдәләрен үтәргә өнди. Әгәр урманда яки урман биләмәсе янында янгын шаһиты булсагыз, экраннарда күрсәтелгән телефон буенча хәбәр итәргә мөмкин. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге чыгарылышыбыз тәмам. Берничә минуттан соң эфирне хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Әмин Чулпан Әмири сезгә хәерле имин көннәр теләп, бүгенгә сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.